Бир сәхнәдә 20 ир-егет, барсы да укытучылар. Алар татар милләте, туган тел өчен жан атучылар. Тел сагында ир-егетләр конкурсында катнашучылар арасында төрле яшьтәгеләр бар. Аларның белемнәрен дә, сәләтләрен дә сынадылар. Күп мәктәпләрдә инде безнең хатын-кызлар укыташылар бит, хатын-кызлар. Менә соңгы арада күңелле сөендә, чөнки иратлар, безнең иратлар, яшь егетләр күбәя башлады. Чөнки менә катнашканда, элегрәк катнашканда инде без олы укытучы абыйлар белән катнашкан булса, хәзер безнең төркемдә гел яшьләр генә. Элегрәк иратлар музыка, хезмәт, тормыш миллеге нигезләре, тарих кебек дәресләр укытса, хәзер яшьләр информатика, математика, татар, инглиз һәм төрек телләренә игътибар бирә. Бүген республикада 32 меңнән артык укытучы эшли. Шуларның 3605-е иратлар. Беренче чиратта ул үзебезнең туган телебезне үстерү. Һәм икенчесе без игътибар иттек тагы шуңа, чөнки мәктәпләрдә безнең ират укытучылар, ир-егет укытучыларның саны аз бит инде. Дөрес, хәзер вакытта бераз күбәя инде. Аларны да күрсәтеп, аларны да дәрәҗәсен күтәрәсе килде. Менә шул максатлардан торып оештырылды әлеге проект. Соң минутта үз телеңдә әйтә алсаң, әти. Ойдар Закиров Казанның 7-нче лицей-интернатында татар телен укыта. Башка мәктәпләрдә ират укытучылар бармак белән генә санарлык булса, аларда киресенчә икән. Лицейдагы 38 мөгаллимнең 23-е ир-егетләр ди. Хатын-кыз укытучылар да милли күлмәкләрен киеп бәйрәмгә килгән. Ират хезмәттәшләре өчен җан аталар. Ел сайын конкурсның темасы үзгәреп тора. Узган ел цифрлаштыру булса, быел ул укытучылар һәм остазлар елына багышланган. Шул рәвешле укытучы ир-егетләр үзләренең кызыклы алымнары белән дә уртаклаша. Ашык чаралар ясыйм, балаларны шуның белән кызыксындырырга тырышам. Берәр киноны күрсәтәсең икән, шушы кинода катнашкан актерның үзен чакырам, режиссерын чакырырга мөмкин. Һәм бу балаларга кызык. Грамматика укытып кына файда юк. Татар теленең шушы сәнгатен, татар сәнгатен, татар культурасын өйрәтү минем бүгенге көндә максатым булып тора. Хәзерге заманда бик күп технологиялар чыга бит инде. Һәр телефоннар заманасы бит инде. Һәрбер заданиялар, төрле тестовый заданиялар кертеп була шунда. Кызык өчен менә без шушы интернет ресурсларны кулланып, менә эшкә китерәбез инде шунда. Быел конкурс 6-нчы тапкыр уза. Гран-прига Киров һәм Мәскәү районы укытучылары лаек булды. Алга таба Татарстанның башка шәһәрләреннән дә ират мөгаллимнәр килеп, катнашучылар саны тагын да артыр дип өметләнә оештыручылар. Ләна Бәхтиева, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.